Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 31 октябрь айының соңгы көне, дүшәмбе. Мен Эльза Ахмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур, нәтиҗәле атна телибез. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген халыкара шәһәрләр көне. Бу зур шәһәрләрнең урбанизацияләү проблемаларына игътибарны арттыру ягыннан 2014 елдан билгеләп үтелә. Мәгълүматларга караганда, хәзерге вакытта дөнья халкының яртысыннан артыгы шәһәрләрдә яши, ә 2050 елга планета халкының 68% шәһәр халкы булачак. Ел сайын 31 октябрьдә халыкара кара диңгез көнен билгеләп үтәләр. 1996 елда 6 кара диңгез иле Болгария, Румыния, Төркия, Грузия, Россия һәм Украина кара диңгезне тернәкләндерү һәм яклау буенча стратегик гамәлләрен имзалаганнар һәм бүгенге экологик бәйрәмне гамәлгә ашыру турында да карар кабул иткәннәр. Бүген бөтен дөнья буенча халыкара экономия көнен билгеләп үтәләр. Көнне тәкъдим итүчеләр фикере буенча, бу акчаны янга калдыру гына түгел, бәлки бу сүзнең киң мәгънәсен аңлау кирәк. Вакытны экономияләү, көч, әйберләргә сакчыл мөнәсәбәттә булырга кирәген белдерәләр. Кеше организмына тимер җитмәү төрле сәбәпләр аркасында булырга мөмкин, һәм шул ук вакытта төрле авырулар да китереп чыгарала. Тимер җитмәүнең дәвалану һәм профилактика чаралары турында медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин сөйләп китә. Тимер җитмәү, ул гемоглобин түбән дигән сүз генә түгел. Ул баш миенең эшленә, бавырның, бирнең эшенә тәэсир итә. Шуның өчен тимер җитмәүне аны дәваларга кирәк. Беренчедән, тимер җитмәү анемиясе дигән авыру бар, ләкин аңардан башка яшерен тимер җитмәү дигән диагноз бар. Латентный дефицит железа. Яшерен рәвештә кешегә тимер җитми. Аның гемоглобины түбән түгел. Мәсәлән, гемоглобин 120 грамм литрга булырга мөмкин, 130 грамм литрга булырга мөмкин. Ул норма дип санала. Ләкин барыбер эчке органнарга тимер җитеп бетми. Моның ничек аерылганын табиб әйтә ала, ул гадәти менә теге кан анализыннан да күренә ала, биохимик анализдан да күренә. Ләкин менә ике ситуация бар. Гемоглобин нормаль булды да миңа тимер җитте дигән сүз түгел. Күп кенә кешенең тимерләре җитми, ләкин тимер җитмәсә дә гемоглобин нормаль дәрәҗәдә тора. Ферритинның дәрәҗәсе ул менә синдә яшерен рәвештә тимер җитмәү бармы юкмы дип күрсәтә. Соңгы вакытта бу анализ бик каты модага керде, нишләп шулай булды микән мин әйтә алмыйм. Ферритин ул бик борынгы анализ. Ул менә берничә дистә ел безгә билгеле анализ. Ничектер ул соңгы елларда гына бик каты модага кирип китте. Без аны һәрвакыт белә идек. Ферритинны менә гемоглобин түбән була икән, без иң беренче ферритинны карыйбыз. Әгәр дә ул түбән булса, димәк бу анемия тимер җитмәү белән бәйле. Әгәр дә ул нормада булса, димәк анемияның сәбәбе башка. Шуны белеп торырга кирәк. Әгәр дә сиңа тимер җитми икән, бу бик күп еллар элек исбатланган нәрсә, аны диета белән генә күтәреп булмый. Мәсәлән, теге санап чыгарып була, әгәр дә кешенең гемоглобины әзенә түбәнәйгән булса да, аны күтәрү өчен ул көнгә берничә килограмм ит ашарга тиеш. Кеше әлбәттә ул кадәр итне ашый алмый. Шуның өчен тимер җитешсезлеге бик бәләкәй дәрәҗәдә булса да, менә башлангыч формада булса да, бу кешегә барыбер тимер препаратлары кирәк. Аны диета белән генә күтәреп булмый. Шулай ук тимер җитмәгәндә без беренчедән аның сәбәбен эзләргә тиеш. Аның сәбәпләре бик төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, кеше әйбәт итеп ит ашый, башка тимер чыганаклары аның диетасында бар. Ләкин тимер барбы җитмәскә мөмкин. Нәрсә белән бәйле булырга мөмкин бу? Мәсәлән, ашказанның авырулары белән бәйле булырга мөмкин. Паразитлар белән бәйле булырга мөмкин. Башка сәбәпләр дә бар. Шуның өчен әгәр дә без тимер җитешсезлеге булган кешене күрәбез икән, без иң баштан тимер дарулары түгел, ә баштан диагностиканы үткәргә тиеш. Бу тимер җитешсезлеге нәрсә белән бәйле? Нинди сәбәп белән бу кешенең тимере төшеп киткән дип аңларга тиешбез без. Тимернең дәрәҗәсен карап тору, ул менә бу без үтеп тора торган диспансеризация бар ичендә. Аны һәр заманча чекап дип әйтәләр. Ул менә шул чекапка керә дә инде. Чөнки 30% чаклы кеше тимер җитешсезлеге белән җәфалана. Ләкин әгәр дә кешенең хәле җитми икән, моны тимер белән генә аңлатып булмый кайчакта. Башка сәбәпләр дә булырга тиеш, башка сәбәпләр дә әзерләргә кирәк. Тимергә аеруча мохтаҗ булган берничә группа кешеләр бар. Ул яшүсмерләр, менә тиз үсеп бара торган яшүсмерләр беренчедән, икенчедән ул вакытыннан алдан туган балалар, недоношенный дип әйтәбез бит, менә алар һәр вакыт тимер җитеп бетми аларга. Вакытыннан алдан туган балалар, менә Америка педиатрия академиясе дигән оешма бар, бик абруйлы безнең арада. Ул булай дип әйтә, вакытыннан алдан туган балалар беренче айдан башлап 12нче айга чаклы, менә 1 ел дип әйтергә.
була. Темір препаратлары ішіп тұрырға тиіш. Чөнки ішмәсә, аларның темирләре, гемоглобиннары бик каты төшә башлый. Тагы менә шул темир җитмәү группасына вегетарианецлар керә, ит ашамый торган кешеләр. Вегетарианство ул бөтенләй менә ит ашамау, ул зыянлы әйбер түгел. Аны бәлки файдалы әйбер дип әйтергә була. Бу минем фикер түгел, бу менә халыкара теге фәнни оешмалар вегетарианствога каршы булмагыз дип әйтә безгә врачларга. Әгәр дә синең вегетарианство белән мавыккан бер кеше килә икән, аны ыршырга, ит аша башла, син нәрсә акылдан яздыңмы дип әйтергә ярамый. Вегетарианство аның бик күп файдалылыклары бар. Ләкин бу кешеләргә еш кына тимер җитеп бетми, шуның өчен аларга тимер эчәргә кушарга кирәк. Менә бу анемияны дәвалауга килгәндә тимер препаратлары, менә даруханәгә керсәң, алар бер рәт булып тора. Моның сәбәбе нәрсәдә беләсезме? Тимер дарулары, алар индивидуаль әйбер. Кайбер кеше бик әйбәт бер даруны эчә, кайбер кеше икенче даруны эчә. Кайбер кеше ниндидер бик иске 80-нче еллардан килә торган дару эчә дә, ул аңа бик каты булша. Менә заманча даруларны киресенчә эчә алмый. Шуның өчен тимер дарулары, тимер препаратлары алар индивидуаль дип әйтергә була. Тимер даруларын авыз аша алганда берничә проблема билгеле. Аның беренчесе күзгә иң күренә торган ул тешләрнең каралуы. Шуның өчен әгәр тимер дарулары эчәсең икән, тешләрне карарга кирәк. Әгәр дә сиңа моңа кадәр табиб нидер сиңа яраклы, сиңа туры килә торган дару табып биргән икән, ул даруны кабаттан күпендер берничә вакыттан соң барып эчсәң, минемчә зыяны юк. Әгәр дә ул дару сиңа туры килә икән, чынлап та тимер җитми икән, аны барып чаласың. Ләкин менә беренче тапкыр менә бу препаратны тапканда, анда сиңа әлбәттә табып кирәгәчәк. Без туры эфирдә эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Алдан әйткәнемчә, бүген халыкара шәһәрләр көне. Башкалабыз Казан туристик үзәкләр арасында иң популяр 3 шәһәр арасына керә. Биргә килүчеләрне үзенчәлекле архитектура, миллилек, татарашлар кызыксындыра. Тарихи вакыйгалар һәм атаклы исемнәргә дә бай Казаныбыз шулай ук кунакларны битараф калдырмый. Республика һәм шәһәр җитәкчелеге мәркәзебезнең йөзен тагы да матурлау өчен кешеләрен жәләмиләр. Шунысы да сөендерә, казанлылар үзләре дә хәлләреннән килгәнчә булышлы күрсәтә. Ләйлә Лерон Бахмутова шундыйлардан Казанның визит карточкасы Үзәк Бауман урамында булган үзгәрешләрнең башында нәкъ ултыра. Бүген Ләйлә студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Ләйлә ханым? Хәерле көн. Бәлки барлык тамашачылар да менә белеп бетерми торганнардыр. Бауман урамыннан шикле аниматорларны алыштырыр өчен краш башлап җибәргән кеше менә нәкъ ул сез. Ни өчен бу мәсьәлә сезне шул кадәр борчыды? Беләсезме, алар менә бу мәсьәләне күтәреп киткәннән, менә мине күтәргәннән име, әле алдан булган хәл. Алар бер 4 ел инде йөргәннәр Бауман урамында. Мин нишләптер менә 19-нчы елны күреп алдым да аларның кулларындагы менә пачка акча. Мин шок каттым. Менә кунаклар йөриләр, кунаклар фотога төшәләр дә аларны алдылар да һәм акчаларын санап басып торалар. Алар 1-2 генә түгел ел көнне, алар 20дән артык ел Бауман көнендә. Ул 2нче гыйнвар көне иде. Теге ял көннәр, бөтен кеше яңа елдан соң килгән, бездә ял итәр Бауман урамында. Һәм мин менә Бауманны уздым да, ахырында басып еладым. Түзмәде йөрәк. Мәйтәм, мен шуға теләк, мәйтәм, кунакка килгән кешеләрне шуға итеп тоглап алганнар димме. Менә йөрәк әрнүе аркасында ачык хат яздым интернетта Илсур Раисовичка багышлап. Мәйтәм, Илсур абый, сездән каламыны битәм бер кеше дә эшләмәячәк дип. Һәм 1 ел буе, 1 елдан артык менә мин шуға итеп безнең мэрыбызга bir әйтә бардым. Чыгыгыз, тикшерегез, карагыз, нинди халәт монда дибеме. Һәм ул шуннан да менә чыгып, инде 1 елдан соң чыгып күрде үзе. Һәм менә бер сүзе җитте. Илсур Раисовичның аларны алып аттылар. Менә фикердәшләрегез бу хәрәкәтне башлап җибәргәндә күп булдымы? Менә мин хатны яздым име, татар телендә булды ул. Анда бер көндә җыелды 600-700 подпись. Алар арасында кунаклар да бар, урыс халкы да бар. Алар менә алар да органнар инде ул әйбердән. Һәм менә бик күп кешеләрне Бауман урамындагы булган бизнесменнар, рестораторлар, ательерлар, алар барысы чыктылар, миңа әйттеләр, Ләйлә, булышыгыз, без инде ничә тапкыр язганыбыз булды ди инде. Милициягә да, полициягә да яздык ди, булыша алмыйлар ди. Нишләргә микән дип активлыкка булыштылар. Аннан соң костюмнар бирделәр безгә бушка. Без чыктык бит инде активистлар белән, минем дусларым белән, минем подписчикларым белән бергә Бауман урамына татар костюмнарын киеп, милли костюмнар киеп, без йөрдек Бауманда. Нинди геройлар бар иде Ләйлә алар арасында? Безнең арасында Ханбикә инде мәсәлән, аннан соң инде Хан егете безнең белән бергә
булгандыр әле? Юк, алар булмады. Ал идея буларак без Ирада Аюповага язган мин. Нишләп мәйтәм Багым урамында йөриләр икән шундый кешеләр. Әйдәгез чыгарык безнең геройларны мәйтәм. Чыксыннар мәйтәм. Камыр Батырда булсын мәйтәм. Шүрәлеседә булсын. Теге аниматорлар миңа каршы чыгып. Синең шүрәлең шундый куркыныч, кем сиңа килсен аны фотога төшерергә мәйтәм. Ася кирәк булмас, значит, кирәк булмасыннар бөтенләй аниматорлар дип аларга җавап бирде. Менә алар да әлбәттә үзгәрә башладылар. Зеландны керттеләр алар. Ondan sonra hazırki vakitte mesela Bağımın uğramda yürümeseler de ikinci uğramlarda yürüyorlar bizden hazır meşiler. Kozan meşilleri. Казанский код дип әйтәбез инде бу безнең шулай визит карточкаларыбызның берсе булган. Bağımda yürüye yaramıyorlar, ләкин алар икенче урамнарда йөрергә тырышалар инде. Шулай акча эшләргә. Нәрсәгә алар башта зебра, ишек, от костюмнарында йөргәндер, ансы аңлашылмый әлбәттә. Ләкин менә хәзерге вакытта алар да трансформация уздылар, китәселәре килмәй. Çünkü акчалы урын, ләкин без инде менә активистлар без каршы һәм аларны гел куып йөрибез. Бүгенге көнгә кадәр көрәш алып барасы дип әйтсәк була индеме? Чыннан да алар мине куркалар. Күптән түгел генә мин Петербургта булган, менә бер кеше сөйләмәгән, сезгә сөйлим, Петербургта булган, Эрмитажга барабыз инде без име. Янда бер от, нәкъ шулай ук, кемдер алды. Мин битен түзә алмыйм, мин шундый кеше. Битем эшем булса да туктап, аларны, битем туристларны якладым. И бу от башына солады маскасын, "Лейла, я вас узнал" ди. Димәк, сезнең исемегез Петербургка һәр барып җиткән. Безнең егетләр шунда күчкәннәр дип уйладым мин. Безнең егетләр шунда күчкәннәр, менә шундый хәлдә. Менә шулай икән. Менә Казанның тагын кайсы җирләренә үзгәреш кертер идегез? Менә шундый борчыган урыннар арасында бармы? Чын күңелдән әйткәндә, безнең Казаныбыз бик яхшы. Мин күп җирдә булганым бар, күп шәһәрләрдә булганым бар һәм кая китмә, кая булма, менә күрәсең, менә безнең түрәләр ничектер, менә яшәүчеләр өчен, казанлылар өчен күп әйбер эшлиләр. Алар бәлки туристлар өчен дә эшлиләрдер, но күпчелек әйбер, алар барыбер казанлылар өчен эшләнгән әйберләр. Шуңа күрә мин теге булай артык начар әйберләрен күрмим. Менә юлларны төзәтеп бетерделәр буга инде. Теге юл проблемасы бар, менә минем үземнең районымда бу көзне төзәтеп бетерделәр. Шуңа күрә әйтер сүзем юк. Менә һәр хәлдә безгә килгән туристлар чыннан да сыкланмый китмиләр. Казаныбызга шаккаталар. Матур шул хәл шәһәр дип теге көтмәгәндә идек, шундый матурлыкны күрербез дип. Эшләр китә. Без сезне сәяхәтче буларак да бик яхшы беләбез. Менә үзегезне шаккаттырган, гаҗәпләндергән шәһәрләр бардыр инде. Менә кайсыларын атап китер идегез? Мин үзем Һиндстанда да булган кеше, Кытайда да булган кеше, Бали утравында да, Прагаларда да барып кайткан кеше. Иң истә калганы әлбәттә ул Шанхай, ул теге һәм Сингапур. Алар ничектер теге 22-нче гасырда яшәгән кебек, аларның бөтен технологиялары икенче төрле, йортлары озын-озын, биек-биек шундый, аннан соң метролары да туктаусыз әллә инде чорланып беткән. Ул кеше саны белән дә бәйле торгандыр инде Лейла. Янда 20 миллионлап кеше яши. Безнең Казан кадәр Бәлки шунысы да бардыр. Аннан соң анда да ничектер алар тизрәк фикер йөртәләр микәнни, яки йөзләгән ел алдан уйлап эшләнелгән әйберләр. Менә шулай дип уйлыйм, чөнки аларның планнары котычкыч, шундый кеше өчен эшләнелгән әйберләр. Безгә дә теге 5 еллык белән түгел, 10 еллык белән түгел, бәлки 100 еллык белән уйларга дисезме? Кызыклы тәкъдим бу. Менә шушы, мин безнең Казанда да шундый нәрсә булсын иде дигән fikir кайсы шәһәрдә тудым икән? Сингапурда әлбәттә, анда бик чиста, бездә дә чиста әлбәттә, ләкин анда менә кеше үзе пешратмый шәһәрен. Бездә бит инде пешратып баралар. Монда кеше үзе пешратмаса, тагын да чистарак булыр иде бүлем. Менә Иван Бунин әйткән, кеше бәхетле булсын өчен өч нәрсә кирәк дигән. Мәхәббәт, әлбәттә, кызыклы эш дигән һәм сәяхәт итү мөмкинлеге дигән. Сез килешәсез бу фикерләргә? Килешәм, чыннан да. Әзрәк кенә менә бер 10 көнгә булса да сәяхәт итеп кайтсаң, син инде менә кайтып Казаныңа тагын да яхшырак әйберләр эшләргә тырышасың. Башка күзлектән чыгып, теге нәрсәләр уйлап табарга тырышасың, җиткергә тырышасың, анда шулай, монда шулай дип, теге ничектер
Корап аласың инде алардан яхшы әйберләрне, яки начар әйберләрне сөйләп, менә сен начар, анда менә шулай булды. Бездә алар юк икән, Мен үзем гомер буе мин Россиядә яшәмәсем, Казанда яшәмәсем дип сөйләп йөрим. Чөнки монда салкын. Мин тик салкын яратам, җылы якларны яратам. Ләкин менә кая барсам да, менә кышладым, мин бер тапкыр Бали утравында име. Ләкин монда кайтып аңлыйсың, ничә менә без менталитет икенче. Без барыбер икенче кештердек кешеләр. Аннан соң бездә шугатдык менә җылы икән. Нәси уйлыйсың җылы якларда җылырак дип, ләкин бездә җылы нәрсәсе белән Кытайда 16 градус җылыймы? Мин утырып еладым. Шугадык салкын. Нәрсәгә? Чөнки аларның йортларында җылыткычлар юк, бернәрсә юк. Син уйлыйсың, хәзер монда туңдым, урамда әзрәк кенә сокмайтты. Үйгә кереп җылынам дип уйлыйсың. Син Казанда, Россиядә. Анда ла юк, син туктаусыз 16 градуста бара яшисең. Бу бик салкын икән. Шуңа күрә мин Таиландта булганда безгә сөйләре Безнең кышыбыз шуны салкын булды, әллә ничә кеше салкыннан үлде дип сөйләр алар име. Теге плюс 18 иде дип. Ышанып булмый монда бергә. Мин чөнки плюс 18дә ничек көнсәр булырга мөмкин дип. Ләкин чыннан да менә үзем яшәп кайткачтым, мин аңлыйм. Теге Казаныбыздан да, Татарстаныбыздан да матуррак, күңелгә рәхәт җир юк дибеме? Чыннан шулай булып чыкты. Килеп тапшыруыбызны безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алдагы көннәрдә дә Казаныбызның матурлыгын шулай бурчы тоттырыгыз. Фикердәшләрегез күп булсын. Бик зур рәхмәт. Матур көннәр телибез үзегезгә. Рәхмәт. Казанда туып үсмәсә дә, Казанда яшәү аның хыялы була, һәм ул хыял тормышка аша. Биредә бәхтен табып, гаилә корып, төпләнеп яшәү. Сүзем Илшат Вәлиев турында. Мәркәзебезгә багышлап ул җырда иҗат иткән. Автор башкаруында без аны сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Һәм мин Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Isken nazlı jilden idil sıvı şayqala Yılmaya koyaş nurlar uyana güzel qala Yaltırı altın aylar kökке tigen manara Şal tarixli uramlar Күңелдә моң ағыла Эй нурлы да син Казан Яңгырый моңлы азан Күпме язмышы, күпме хыял Юлларны сиңа сузган Күпме ялкыны, күпме сагыш Синең хәтердә калган Туган җиреме булмасаң да юк синнән якын илем Монда бәхет кулашайды әти дип дәште улым Тибрәтеп күңел кылларын яңгырый туган телем Сабыйча хыялымдагы син минем торган җирем Эй нурлы да син Казан Яңгырый моңлы азан Күпме язмышы, күпме хыял Юлларны сиңа сузган Күпме ялкыны, күпме сагыш Синең хәтердә калган Күпме язмышы,